халык саны үткәннән соң менә бу цифрларга карап әйт, монда менә башкортлар күбәйгән икән дип, менә шул диалект бар икән дип, монда балаларга беренчедән башкорт теле, туган теле буларак кертәчәкләр. Мин моны үзем үз күзем белән күрдем 2000 елларда. Ул минем күз алдымда барды, чөнки мин 7нче класска хәтле татар телен өйрәндек, аннан соң безгә башкорт телен керттеләр дә, татар телен алып ташладылар. Шулай безгә башкорт телендә, башкорт мәдәниятендә, культура Башкортстан дигән дәрес аша башкорт халкының тарихында безгә туган тел, туган тарих, туган мәдәният дип шундый фикердә безгә аны бирделәр. Хотя шул китапны ачып карасак, анда андай әйбер юк, но укытучыларга шундый установка бирелгәч, алар шундый безгә фикер тудырдылар. Ягъни инде 1-2 буын үтсә, мондагы халыкны без үзебезнең татар вәкилләре дип югалтабыз. Һәм ягъни мисал өчен әйтәм, менә бүгенге көндә татар милләте өчен, татар мәдәнияте өчен күп өлеш керткән анда шул Роберт Миннулиннар анда бит, анда шул Фан Вали Ахметовлар, анда шул кыргыз руы дип язганнар бит инде бит ул кыягазда менә. Алар уже 2 буыннан соң булмыйчак, берничек тә, чөнки алар даже телләрен сакласалар да, алар уже мәдәниятләр, башкорт теле мәдәнияте булачак, телләре дә бозылачак һәм үзләрен алар татар милләт вәкиле дип сизмичәк.